أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم أجمعين Һәм Габдулмуталиб үзенең инде әйткән нәзерен тормышка ашырга дип, улы Габдулланы алып, корбан итеп чалырга юнәлә. Ләкин аның үзенең башка улы Әбу Талиб һәм инде башка туганнары, Махзум кабиләсеннән булган туганнары каршы чыгалар аның бу гамәленә. Абдулмуталиб әйтә, ә минем әйткән нәзерем белән алайса нишләргә соң, ди. Һәм инде тегеләр әйтәләр, әйдәгез, ди, барыйк шушы бер багучыга, ди, аның фикеренә колак салыйк, ди. Һәм Абдулмуталиб үзенең улы Габдулланы алып, багучыга алып баралар. Һәм теге хатын әйтә, син, ди, ике ук ал, ди. Берсенә ун дөя дип яз, берсенә Габдулла дип яз, ди. Һәм һәрбер тапкыр чыгарган саен улыңның исеме килеп чыкса, ди, син ун дөяне өстәп бар, ди. Һәм менә шулай итеп, ун дөяне өсти-өсти, электән инде менә шул кан хакы ун дөя булган була, һәм инде Габдул Мутталиб һәрбер тапкыр улының исеме чыккан саен ун дөяне өсти-өсти, 100 дөягә кадәр барып ирешә. Һәм инде 100 дөя чыккач, инде шушы 100 дөяне чалалар һәм инде шушы чалынган җирдә калдыралар. Аннан кем тели, шул алырга инде хаклы була, хәтта инде хайваннардан да аны саклап тормыйлар. Менә шушы вакыттан алып дия, ягъни кан хакы инде 100 дөя итеп билгеләнә һәм бу инде ислам шәригате белән дә инде киләчәктә раслана. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм еш кына әйтә торган булган. Мин ди ике корбан өчен билгеләнгән кешенең баласы ди. Ягъни Исмаил алейхиссалам турында сүз бара һәм инде үзенең әтисе Абдулла ибн Габдул Мутталиб турында. Һәм Абдул Мутталиб белән бәйле, ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бабасы белән бәйле тагын бер вакыйга, ул фил вакыйгасы була. Ул шуннан гыйбарәт. Негус, ягъни бу инде Эфиопиянең, Хәбәши иленең җитәкчесенең исеме, атамасы дип әйтик, титулы. Негусның Йәмәндә үзенең инде әмире була, Абраһа. Аны Әс-Сабах дип тә әйтәләр, Әл-Әшрам дип тә әйтәләр. Шушындай Абраһа дигән шушы җитәкче була Йәмән җирендә. Ул башка халыкларның, гарәпләрнең Мәккә шәһәренә барып, Кәгъбатулла тирәли таваф кылганнарын күргәч, анда шушы йортка хаҗ кылганлыкларын күргәч, Санга шәһәрендә, бу инде Йәмәннең башкаласы, бүгенге көндә дә башкаласы булып тора. Санга шәһәрендә зур бер чиркәү төзи. Эфиоплар, шушы хәбәшиләр ул вакытта христиан булалар. Зур чиркәү төзи һәм кешеләргә шушында хаҗ кылырга боера. Ләкин гарәпләрдән булган бер Кинана кабиләсеннән булган бер кеше килә дә, шушы чиркәүнең эченә кереп, аның инде стеналарын нәҗисләп чыгып китә. Диварларын нәҗисли. Һәм Абраханың бу эшкә шушы ниндидер бер кыргый булган гарәпнең шушы эшенә бик нык ачуы килә һәм инде ул сүз бирә, барып шушы Кәгъбатулланы җимерәм дип. 60 меңлек гаскәр белән ул Мәккәгә таба юл тота. Гаскәрдә 9 яисә 13 ләп фил булган дип әйтәләр. Һәм инде иң зур филне ул алга куеп, шушы юнәләләр Мәккә җирлегенә. Монда Мөздәлифә белән Мина арасында булган җирлектә фил бармый башлый, фил тезләнә. Һәм кайсы якка гына юнәлдерсәләр дә, фил тора, китә, ләкин инде Мәккәгә таба юнәлдергәндә ул анда бармас була. Монда инде юлда алар шушы зур гаскәр, гаскәр күп кенә кешеләрне үзләренә буйсындырып баралар һәм инде шулар белән беррәттән алар инде башкаларның хайваннарын, малларын үзләренә теге алып баралар, ялап бара торган булалар. Һәм менә шушы маллар арасында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бабасы Абдул Мутталибның да дөяләре була. Һәм Абдул Мутталиб юнәлә Әбраха белән сөйләшергә. Килеп утыргач, күрешкәч, Әбраха пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бабасына карата хөрмәт хисләре белән тула. Һәм инде ул үзенең шушы көрсиеннән, утыргычыннан төшеп, аның кырына ук утыра. Һәм инде алар тәрҗемәче аркылы сөйләшәләр. Нәрсә сине монда китерде дип сорагач, Абраха Габдул-Мутталиб әйтә, мине ди монда китерде минем дөяләрем ди. Ягъни син минем дөяләремне алдың, син миңа аларны кире кайтар ди. Абраха әйтә, мин сине ди беренче тапкыр күргәч, сиңа ниндидер бер хөрмәт хисем уянган иде ди. Ләкин шушы дөяләреңне сорагач, минем сиңа хөрмәтем бетте, ди. Чөнки без синең динең булган әйберне җимергә барабыз, ди, ә син миннән дөя турында сорыйсың, ди. Моңа җавап итеп, Абдул-Муталиб әйтә, дөреслектә мин, ди, дөяләрнең хуҗасы гына, ди. Ә ул йортның хуҗасы бар, ди, һәм ул аны үзе саклар, ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә турында сүз бара. Һәм инде Габдул-Муталиб кайта, бөтен инде гарәпләр нәрсә булганын көтеп, дип әйтик инде, куркып, шушы Мәккә тирәсендәге тауларга менеп качалар. Һәм Аллаһ Субхана Тәгалә үзенең хикмәте белән, үзенең инде кодрәте белән күкне кап-кара итеп каплап, бәләкәй генә кошлар җибәрә. Аларның инде алар чыпчык белән шушы карлыгач арасындагы булган кошлар була. Һәрберсенең инде алар һәрберсе янган шушы ташлар, янган кызыл балчыктан булган ташлар тотып алып киләләр. Һәрберсенең инде гыйлем әһелләре әйтә, берсе аларның томшыгында булса ди, икесе аларның инде аякларында була ди. Һәм шушы 60 меңлек гаскәргә һөҗүм итәләр. Һәрбер кеше, кемгә шушы таш тия, ул инде үлеп бара. Һәм э, гаскәр тарала. Буның турында инде Фил сүрәсендә беләбез. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәҗәаләһум кәасфин мәкүл" ди. Шушы гаскәр ди калды ди, ашалган печән кебек ди, чәйнәлгән печән кебек тетелеп бетте ди. Һәм Абраханың үзенә килгәндә, ул инде кайтып э, кайтып җитешә Санга шәһәренә, ләкин бик мискен кыяфәттә. Аны ниндидер бер чир э, биләп ала, чир ирешә аңа. Шул сәбәпле ди аның бармак буыннары өзелеп төшә башлый. Инде Санга шәһәренә әйләнеп кайтканда үзенең өенә, аның күкрәгендә зур бер тишек барлыкка килә һәм шуның аркылы аның йөрәге күренеп тора торган була. Шушында чери башлый күрәләтә. Һәм инде ул менә шу мискен булган хәлдә үлеп китә. Шушы вакыйгадан соң 50-55 көннән соң инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әнисе Әминә бинт Вахб, монда инде без инде сикеребрәк үткәнбез бер вакыйганы, Габдулланы, Габдулла ибн Абдул Мутталиб өйләнгән була Әминә бинт Вахбка. Бу үз чорының, үз кабиләсенең, Курайш кабиләсенең иң хөрмәтле, иң лаеклы кызы була. Һәм инде шушы никахтан инде Әминә авырга уза. Ә Габдулла монда инде әйтәләр, бер риваяттә әйтелә, Мәдинәгә җибәрә аны әтисе дип, Абдул Муталиб, ягъни инде ул Мәдинә шәһәреннән хөрмәләр, финиклар алып кайтырга тиеш була. Икенче бер риваяттә әйтелә Шам җирләренә дип. Ләкин инде шушы Мәдинәдән якын булган җирдә ул чирләп үлеп кала. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм туганда ук инде ул ятим булып туа. Һәм менә шушы фил вакыйгадан соң 50-55 көн арасында аның әнисе, ягъни Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әнисе Әминә бинт Ваһаб бала таба. Баланы инде туганда ук бу инде бик зур сынау була, әтисез туа. Һәм инде Габдул Муталиб инде аңа сөенче алалар, хәбәр бирәләр, синең оныгың туды дип. Ул инде ашыга-ашыга шушы йортка килә, баланы күтәреп ала, Кәгъбәтулла тирәли әйләнеп чыга, аның өчен хәерле догалар кыла, догалар белән Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә. Һәм бу вакытта әле гарәпләрдә бик нык билгеле булмаган, кулланылмый торган исем куша. Мухаммад, ягъни макталган дигән, макталучы дигән исем куша. Һәм Габдул Мутталиб чынлап та инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне үзенең улы Габдулланы яраткан кебек үк, хәтта артыграк та, ныграк та ярата торган була. Җиденче көнгә бу вакытта инде гарәпләрдә булган шушындый гореф-гадәт буенча баланы сөннәткә утырталар. Һәм инде гарәпләрдә тагын ул вакытта шундый бер гадәт була, балаларны тәрбия өчен сөт аналарына тапшыра торган булалар. Һәм инде пәйгамбәребезне саллаллаһу алейһи вәсәлләмне кем тәрбиягә алганын, иншалла, киләче киләсе дәрестә, киләсе чыгарылышта белеп китербез. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, һидәят, истикамәтләр бирсен, ахыр урыннарыбызны җәннәтләрдә кылсын.